Milli үзаңны саклау заманның иң актуаль һәм иң четерекле мәсьәләләренең берсе. 2012 елның декабрендә Бөтен дөнья татар конгрессының 5-нче съездында татар халкының милли үзаңын саклау концепциясе расланды. Татарстан хөкүмәте шул концепция нигезендә милләттәшләребезнең үзаңын саклау буенча республиканың дәүләт программасын гамәлгә кертте. 2013-2016 елларда шул программаның үтәлеше турында Дөнья студиясы аналитик сөйләшү алып бара. Исәнмесез. Дөнья студиясында Түгәрәк өстәл дәвам итә. Туган тел, милли үзаң турында сүз бара. Монда инде әлбәттә экспертлар бу тапшыруда катнашалар. Ульяновск өлкәсенең Дмитровград шәһәренең 22-нче мәктәбе директоры Мөнирә ханым Жумаева, тагы укытучы Казан шәһәренең 27-нче гимназиясенең татар теле укытучысы Гөлгенә ханым Нурмиева һәм шушы милли эшләр буенча, мәдәни үсеш буенча социология белгече, социология фәннәре докторы Гөлнара Фуат кызы Габдрахманова, ул Фәннәр академиясының тарих институтының этнология бүлеген җитәкли. Бу сөйләшүебез безнең әлбәттә татар телендә бара, татар турында. Шул ук вакытта безнең милләтебез, бигрәк тә яшьләр, ике телгә әйләнә башлады. Гөлнара ханым күптән түгел интервью да бирде, аның кайбер мәкаләләрендә күренә. Миллионнарча дип әйтәме, 100 меңнәрчә яшьләр родной язык русский дип тә әйтә башлаганнар икән. Аптырадым мин бу хәлгә. Бәхәс куянда. Әйдәгез бәхәсне яки фикер алышуны шушыннан башлыйк. Правда, что ли, что сотни тысяч или даже миллион татар начинает считать себя владельцем родной язык русский и себя не татарином? То есть, есть ли реальная ассимиляция по вашей социологической науке? Вы знаете, мы опираемся в нашей работе не только на результаты со специальных наших социологических исследований, но и данные всероссийских переписей. И, к сожалению, переписи, которые были проведены в постсоветский период, показывают, что число татар, проживающих в регионах Российской Федерации, все чаще называют уже родным языком не татарский язык, а русский или татарский язык одновременно. Все чаще это примерно какая доля? Там, вы знаете, в разных регионах ситуация очень разная. Например, в регионах Поволжья очень самый маленький процент таких людей, которые признают русский язык родным. А если говорить, скажем, о европейской части нашей страны, то там почти половина таких людей, половина татар признают русский язык родным. Несколько другая ситуация на Урале, в Сибири, здесь примерно 70% татар проживает и говорит о том, что они признают все-таки татарский язык родным. То есть каждый третий примерно не считает вот татарский язык родным. То есть ситуация очень разная. Но тем не менее, очень сильно... А как дела в Татарстане и в Казани? Да. Если говорить о Татарстане, то, конечно, здесь самая лучшая ситуация среди всех российских регионов. Здесь очень маленький процент татар, которые признают русский язык родным. И мы считаем, что здесь основной вклад все-таки вносит усилия Республики Татарстан, усилия республиканских властей по поддержке татарского языка. В нашем регионе было принято, неоднократно принимались программы о сохранении татарского языка, как и других языков народов нашей республики. Проводятся самые разные мероприятия, поддерживается национальное образование. Очень много усилий прикладывается по поддержке статуса татарского языка, как государственного языка республики. Проводятся специальные научные исследования, мероприятия, конференции. Все это благодаря вот этим мероприятиям, конечно, все-таки татарский язык признается родным у татар. И по нашим социологическим исследованиям все больше и больше число татар начинает говорить и использовать татарский язык. Надо, конечно, понимать, что изменить этноязыковую ситуацию очень за один год или за какой-то короткий период очень сложно. Это такая сложная сфера, которая вот эти этноязыковые процессы происходят довольно медленно. Но тем не менее, хочу напомнить, что на будущий год, в 2017 году, мы будем отмечать 25-летие с даты принятия закона о языках народов республики. Так вот, по истечению этих 25 лет все-таки серьезные какие-то подвижки в плане сохранения татарского языка наблюдаются. Шулай итеп, менә Гөлнара ханым әйтә, Татарстанда әйбәтрәк ди, ләкин барыбер телдән бизү, телдән югалу Россия төбәкләрендә күп дип ит әле. Менә сездә ничегрәк хәл? Дмитровград, как себя чувствует, как у вас там уход от родного языка, от этноса, как
как происходит? Мин инде әйтеп үтәсем килә, безнең Ульяновск өлкәсендә менә 150 мең татар кешесе яши, һәм шуның 15 меңе безнең Димитровград шәһәрендә яши, һәм шулай ук татарлар белән бер рәттән мин әйтеп үтәр идем, рус милләтеннән, чуваш, мордва милләтеннән булган халыклар, безнең барыбыз өчен дә безнең өлкәдә шушы ана телләребезне өйрәнер өчен bütün şartlar тудырылган дип саныйм мин. Чөнки нинди генә укыту планын алсак та, без үзебезгә иң кирәкле вариантын сайлап ала алабыз. Татар То есть в городе Димитровграде 22-я гимназия, школа, выбирает программу для татарской школы. Вы сами для и изучения РОНО и Управление образования области не запрещает вам? Нет, не И запрещает. родители не бунтуют? Нет, не бунтуют. Сездә предметлар татарча укытыламы? Татар теле генә укытыламы? Бездә татар теле әдәбияты укытыла татар телендә, һәм татар халкының тарихы рус телендә дә, татар телендә дә алып барыла. Инде менә татар милләтеннән булган минем коллективта барлык укытучылар да үзләренең фәннәрендә татар терминнарын алып баралар татарча. Әйтеп үтәсем килә, менә барлык балалар да безнең татар милләтеннән һәм укытучылар коллективы да татар милләтеннән. Инде ике укытучыбыз, алар башка милләттән булса да, алар үзләре телне белмәгән очракта балаларга менә алдагы дәресләргә максат итеп биреп җибәрәләр. Менә шушы терминнар рус теленнән татар теленә ничек күчерелергә тиеш. Практически все учителя владеют татарским языком, но 2 человека не владеют, но они тоже прибегают, дают такие задания. Менә Димитровградта эшләр шулай. Казанда ничек? Менә мин бик игътибар белән тыңлап утырдым. Мөнирә ханымның чыгышын. Дөрестән дә менә татар гимназияләренә ата-аналар гадәттә бирергә куркалар балалары, менә шушы йыгылардан куркып. Без ел сайын 11-нче сыйныф укучыларын чыгарып барабыз. Менә безнең узган ел 2 укучы рус теленнән 100 балга тапшырды егына. Татар гимназиясендә укып. Аннан соң Нинди предметлардан? Рус теленнән 100 балга татар балалары икесе дә. Димәк, татарча укып, монадан кала балаларыбыз дигән сүз әкият булып чыкты. Һич кенә дә дөрес түгел. Минем үземнең кызым быел 10-нчы сыйныфта укый. Без Алла бирсә киләсе елга менә шушы 27-нче гимназиядә имтиханнарны уңышлы тапшырып, шулай ук медицина университетына җыенабыз. Ул инде минем ике телдә дә бик яхшы сөйләшүче, ул шигырьләр дә яза, бик күп конкурсларда әдәбияттан, татар әдәбиятыннан җиңү яулаган бала. Ул менә дигән авыл әбиләре, апалары белән дә аралашучы, шундый табибә булыр дип ышанып калам. Гомумән менә иң авыр кирү өчен булган вузга да, медицина вузында да безнең 3 укучыбыз бюджетта укый, татар гимназиясын бетереп. Проблемалар онсы бар инде ул. Менә безнең шундый тәкъдим кертәсебез килә үзебезнең гимназия исеменнән. Безнең бит инде шәһәр мэры Илсур Раисович Метшин мин Казанны ничек күз алдына китерәм дигән шундый матур дип әйтегәндә акция игълан итте. Менә без тәкъдим итәбез татар мөхитен арттырырга кирәк Казанда. Без үзебез алдык яңарыш дигән проектны үзебезгә эшләргә максат итеп. Һәм без менә галимнәр белән, язучылар союзы белән бергәләшеп, Хади Такташ иҗатын аны пропагандалауга, менә Такташ нигезендә башка шагыйрьләр, аны остаз дип санаган башка шагыйрьләргә, Рәдиф Гаташларга күчеп, менә алар ашада балаларга менә шушы милләткә, әдәбияткә мәхәббәт тәрбия. Бар әлбәттә уңай якларда, әмма ләкин менә шушы халыкка татар телендә, Казан бит инде ул безнең бөтен татарларның рухи, мәдәни мәркәзе. Менә татарча матур иттереп әле хезмәт күрсәтү җитеп бетми. Безнең ике телдә дә яхшы сөйләшү өстендә әлбәттә эшләргә кирәк. Кем белә, бәлки сезнең ерак булмаган Хади Такташ белән Сәлимҗанов урамы китешендә Такташка да һәйкәл куелыр. Андый өмет тә юк түгел. Без бик шат булыр иде. Бу безнең төп хыялыбыз. Әлбәттә без кушылабыз. Бик яхшы булыр иде. Шулай итеп, безнең бу тапшыруыбыз хәзергә тәмамлана. Бу аналитик тапшыру татар милләтенең үз заңын саклау, туган телне өйрәнү буенча эшләрнең барышы турында тапшыруда социология фәннәре докторы Гөлнара Абдрахманова, Ульяновск шәһәренең Димитровград шәһәре 22-нче татар мәктәбенең директоры Мөнирә Джумаева һәм Казан шәһәренең 27-нче гимназиясенең татар теле укытучысы Гөлгинә
Нурмиева катнашты. Рәхмәт сезгә. Киләчәктә әйдәгез бергәләшеп, менә шушы мәсьәләне тикшерик. Безнең балаларыбыз милләтебездә каламы? Үзебез туган милләтебезнең мәдәниятен саклыйбызмы, юкмы?